Район үзәк сырхауханәсе баш табиб урынбасары Олег Косоногов һәм оешманың ветераннар советы рәисе Роза Шафигуллина Бөек җиңү көне алдыннан сәламәтлек сагы ветераннарын өйләренә барып, якынлашып килүче бәйрәм белән бөтен коллектив исеменнән кутладылар. Альфия Ахмедовна, спасибо вам за наше мирное небо, за наших хрупких детей, за нашу возможность работать, трудиться в независимом свободном государстве. Спасибо за ваш ратный гражданский труд. Альфия Әхмәт кызы Исламова үзенең истәлекләре белән уртаклашты. Бүгенге көндә дә менә ветераннар арасында бик актив. Безнең бөтен чакырган чараларыбызга да катнаша. Сәпәй сырхауханәсендә санитарка, хуҗалык эшләре буенча хезмәткәр булып эшләгән Галләмова Сәгъдүнә Лотфулла кызы да кунакларны якты йөз белән бик сөенеп каршы алды. Аның да хатирәләре, сөйләр сүзләре күп иде. Шаптык, укырга вакыт булмады, укудан туктадым, 5 бала як. Әти 2 елдан аяксыз кайтты. Ирләр артыннан пишән чаптык, турыф чыгардык. Аннан атлар карадым. Үгетләр белән әле бер тауыннан Симәнә ташыдык әле. Тискәрләнеп кіріп китәләр, ни кар юк, ни шара түгел, ни арба түгел. Аннан инде үсә төшкәченнән атлар белән ташыдык. Симәнәне икмәкләр җитешә башлагачыннан ат белән инкубаторга йотазга йөрдек, йотаз таулары биек, тәкермәчләрне бәйләп, атларны җитәкләп төшерәк, җитәкләп менәдерәк. Хезмәт ветераннары икесе дә үз аякларында йөреп, матур гына яшәп яталар. Яннарында балалары. Район үзәк сырхауханәсе җитәкчеләренә шундый кайгырту өчен алар бик рәхмәтле.